lekin olаны жеңіп бара бүгінгі күнге kadar. Только татарча қарайды осы концертларны бір нәрсені қалдырмайды. Артистларны біліп бетерден инде. Латиповлар гаиләсен өйдә Яңа Гасыр каналы берләштерә. Спутникта татар каналлары аз түгел. Зөфәр Латиповка инде 95 яшь. Үзе ул чыгышы белән Башкортстанның Нуриман районыннан узган гасырның 50нче елларында Барнаулда яши башлый. Бирова сетелдім да кеттім стройгазға Барнаулға. 50 жылына. Ну вот 50 жылдан стройгазда эшләп, алар менә укырга бардылар. Биредә белем алып төзелеш белгеченә, дөресрәге технологка үрелә. Лаеклы ялга кадәр тимер бетон конструкциясе заводы директор урынбасары булып эшли. Башта силикатны кепиш. Вот. Аннан железобетонный конструкция. Монда ярты Барнаул аның по технологияның үйләр салынган. Ярты Барнаул монда. Флида Арыстанова белән Зөфәр Латипов инде 23 елдан артык бергә яши. Без кавыштык, аның беренче хатыны үлде. Яшьле. Ну без илгәрдән шулай очраша торган инде. 25 ел травозаным белән. 20 ел йөргән, хатын таба алмаган. Мен монда ансамбльгә килдем. Шулай итеп очраштык. Ул мине сразу хатын итеп алды. Никах укытып. Флидәгә 3 яшь булганда гаиләсе Барнаулга күченә. Ул да Башкортстан якларыннан. Ой, монда татарлар бик күп. Бик күп. Шул анасын бер җиллап торгач, сугыш башланды. Сугыша монда тордык инде, сугыш беткәч, күп татарлар кире киттеләр. Айне кайтмады. Укыткан директорым школы, депутат булып йөргән. Укымышлы, бик кеше каты укымышлы. Менә бу кыш телене умашка салдым. 5 күкәй, ярты стакан шикәр, бәләкә калак белән ярты калак туз. Флида чын татар хатыны көндә ирен һәм килгән кунакларны татар ризыклары белән сыйлап тора. Флида апа, татар ашсылары пешерергә гел ярдәмче булсын өчен менә без сезгә Татарстанда җитештерелгән кукмара тавасын бүләк итәбез. Рәхмәт итеп алабыз. Рәхмәт. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. 90-нчы елларда Зөфәр Латипов милли хәрәкәт башында тора. Алтай краенда беренче Сабан туе, беренче дуслык ансамблен оештыра, әмма барыннан да бигрәк мәчет салдыруга тотына. Дөресрәге гыйбадәтханә өчен көрәш башлый. Фитнес булган урынны бирмәделәр. Юк. Вот пришлось это солода. Монда вот шул Казактан сатып алырга. Илемәс сатты бит. Слушай, это 6 мең ул вакытта акча бит әле. 6 мең. Татарлар йөрими мәчеткә? Йөриләр. Әле һаманда булай очрашабыз, йөрибез. Ана кичә кунакта булдык, чакырдылар безне. Татарлар күп яши иде урамда. Наунда бу яллар хастаны хатыгызда. Анда вот 3-4 дома. Татарныкы идеме? Татар. Алар хакая. Булар Казанга китләр, тегеләр үлеп беттеләр. Так что Ул вакытта рәхәт булгандыр. Бик күңелле ул вакытта. Хәзрәт чаты, нәрсәдә вот теге гармонист үлгәч быйыктылар татарлар, быйыктылар янда. Зөфәр Латиповның бүген улы һәм кызы, 3 оныгы, 6 оныкчыгы бар. Шулай да аларның туган җиреннән читтә сагынып яшәүләре сизелеп тора. Идел буе якларына, Казанга тарта күңелләре. Yollarga çiçekler siberler, ok bulup sol bulup
olsun Qazanның qadırlı kişleri. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Алтай крае, Барнаул шәһәре.